Исәнмесез, эфирда пәнҗешәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Шолуда безнең ишек алды программасы буенча ЗЭП бистәсенең 14нче комплексында эшләр башланды. Халыкны нинди үзгәрешләр көтә? Иң яхшылардан яхшыларын билгеләп үттеләр. Ярчалыда мәдәният хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Безнең ишек алды нинди булачак? Тәкъдимнәр кабул ителде. Төзелеш эшләре республика программасы буенча быел хәтта гадәттәгедән дә иртәрәк башланды. Бу атнада алар ЗЭП бистәсенең 14нче комплексында старт алды. Хәзер анда юл өслеген фрезерлау бара, шуннан соң юлның иске өслеген алачаклар. Халыкны нинди үзгәрешләр көтә? Безнең материалдан белерсез. Ремонт эшләре моннан 2 көнлек башланган иде. Хәзер алар 14:05 йорты янында алып барыла. Асфальтның өске катламы киселә. Хәзерге вакытта өске слойны асфальтны салдырабыз. Аннары соң инде монда безнең русча әйткәндә монтаж ташларны куячакбыз. Юл ташларын, аннары соң бетон салабыз һәм асфальт. Машина йөрү өлеше киңәйтеләчәк, парковка урыннары саны да артачак. Юл төзүчеләр билгеләп үткәнчә, юл катламы яңартуны таләп иткән. Озак еллар эксплуатацияләү дәверендә анда чокырлар барлыкка килгән. Безнең эшләр бу атнада кузгалды. Без бүгенге көндә өстәге катны, асфальтны өстәге катын салдырабыз. Элеккеге җамаулыкларны, чокырларны алабыз, тигезлибез. Соңыннан шул эшләнгән эшләрдән соң яңа асфальт салыначак. Бүген төзелеш эшләренең барышын шәһәр мэры Наил Мәгъдиев җитәкчелегендәге делегация тикшерде. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, җыелышлар, килешүләр 2025 елның көзендә һәм кышында уздырылган. С учетом повышенной температуры воздуха, с учетом раннего таяния снегов, с учетом природно-климатических условий, в этом году в городе Набережные Челны мы раньше начали программу «Наш двор». Шолы мэры Наил Мәгъдиев сүзләренә караганда, быел 68 ишек алдында 2 миллиард ярымнан артык күләмдә ремонт ясалачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 27 мартта Россия Милли гвардиясы гаскәрләренең федераль хезмәте хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Бу ел юбилей елы, ведомствога 10 ел тула. Росгвардияның Татарстан Республикасы буенча идарәсе составында Тайфун Амануда эшлим. Бүлекчә хукук тәртибен тәэмин итәргә, тыныч гражданнарны якларга, террорчылыкка каршы көрәштә катнашырга, куркыныч җинаятьчеләрне тоткарларга тиеш. Бәйрәм булга карамастан сугышчылар үз постларында булачак. Аларның кайберләре белән хезмәттәшемдә таныштым. Коралланган җинаятьчене тоткарлау, шартлаткыч җайланманы ачыклау, бу һәм башка бик күп нәрсәләр Росгвардия идарәсенең Тайфун ОМОН хезмәткәрләре бурычларына керә. Алар җитди әзерлек үтәләре барысында физик, ут, тактик, десант, хәрби хәрәкәтләр алып бару тактикасына һәм медицина ярдәме күрсәтү күнекмәләренә ия. ОМОН сугышчылары барлык ремасса күләм чараларының куркынычсызлыгын тәэмин итүдә катнаша. Барысы да тыныч, җәмәгать тәртибен һәм куркынычсызлыкны бузмыйча узуын күзәтә. Члены охраны общественного порядка во время больших крупномасштабных мероприятий. Это тысячелетие Казани, это летняя универсиада 2013 года, это Сочинская олимпиада, обеспечение охраны общественного порядка во время чемпионата мира по футболу. Тайфун ОМОН хезмәткәрләре берничә тапкыр кайнар нокталарда була, хокук тәртибен тәэмин итә, меңләгән тыныч кешеләрнең гомерен һәм сәламәтлеген саклый. Барай кушаматлы сугышчы иптәшләре белән бергә Татарстан территориясендә дә, республикадан читтә дә хәрби бурычларны үти. СВО уздыру зонасында да була. Шул ук вакытта тышкы кырыслык артында яхшылык, сугышчылар Россиянең яңа төбәкләренең тыныч тормышта яшәүчеләренә ярдәм күрсәтәләр. Мы свои продукты отдавали, свои сухпайки отдавали. Детям давали вещи, которые у нас были. Оказывали всю, которые могли помочь, мы оказывали. То есть то, что у нас было для себя, какие-то сладости, мы все раздали детям. И это чистая правда. Потому что каждый имеет своих детей. И просто было жалко на это смотреть. Все пораздавали. Ну и сами голодные не остались. Хәзер Росгвардия идарәсенең Тайфун ОМОНында 18 яшьтән башлап теләүчеләрне кабул итү алып барыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар.
Иң яхшылардан яхшыларын билгеләп үттеләр. Яршалыда мәдәният хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Шора энергетик мәдәният йортында узды, аны бу өлкә хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәменә багышладылар. Шулай ук аларга концерт программасы да оештырылды. Минем хезмәттәшем дә мәдәният хезмәткәрләрен котлады. Илгиз Идиятуллин тарих туган якны өйрәнү музеенда инде 4 ел эшли. Ул балачактан ук тарихка һәм архив эшчәнлегенә аерым мәхәббәте булуын таный. Шулай итеп, үз белгечлеген сайлаган энергетик мәдәният сараенда чолылы югары һөнәри осталыгы өчен мэр премиясе белән бүләкләнде. Бу безнең өчен бик зур бәйрәм, әлбәттә. Һәм шушындый чараларда без бик теләп катнашабыз. Мәдәният хезмәткәрләре көнендә китапханә, музей, театр, сәнгать көллияте, музыка һәм сәнгать мәктәпләре хезмәткәрләрен котладылар. Алар үз һөнәрләрен кешеләргә шатлык бүләк итү һәм аларны иҗат атмосферасына чумдыру өчен сайлауларын таный. Я работаю в Набережнинском колледже искусств 7 лет. Награждает меня почетной грамотой Министерства культуры за доблестный труд. 2020 елда январь айында министр әмере буенча мин сәнгать җитәкчесе итеп билгеләндем. Шул елдан инде безнең театр Аллага шөкер гөрли, бик кызыклы, бик эчтәлекле, масштаблы спектакльләр барлыкка килде һәм бу спектакльләр инде бүгенге көндә бөтен Россия буенча да таралган. Мәдәният хезмәткәрләрен котларга һәм аларга лаеклы бүләкләр тапшырырга шәһәр мэры урынбасары Ирина Сагыйдуллина да килде. Хочу пожелать всем вам, дорогие друзья, успехов, новых интересных проектов. Пусть вдохновение всегда будет с вами, и муза вас никогда не покидает. Желаю всем здоровья, благополучия, мирного неба над головой и огромного счастья. Мәдәният хезмәткәрләре үз хезмәттәшләре өчен бәйрәм концерты оештырды. Лилия Гатина, Яна Вальдзуфа, Нисик Санов, яңалыклар. Ак халатлар урынына спорт костюмнары, гадәти документлар урынына ракеткалар. Шәһәр хастаханәләре һәм поликлиникалары хезмәткәрләре вакытлыча үз кабинетларын калдырып, бадминтон буенча турнирда иң көчлеләр исеме өчен көрәшү өчен кортларга чыктылар. Кайсы команда иң яхшысы икәнен хезмәттәшем Лилия Гатина белде. Ак халатлар гардеробта калды, майданчыкта спорт формасы, азарт һәм җиңү теләге генә. Табиблар, шәфкать туташлары һәм хастаханә администраторлары кайсылары иң җитезле икәнен ачыклау өчен командаларга берләшкәннәр. Спорт белән шөгыльләнергә кирәк, конечно, барыбер эштән чыккачтан да получается, чтобы эштән онытылырга әзрәк. Спорт белән шөгыльләнергә мин үзем дә бик яратам, у меня бик ошый. Спортом очень важно заниматься, потому что это очень важно для сердца, сосудистой системы, для поддержания хорошей формы и настроения. Күпләр өчен бадминтон күңел ачу гына түгел, әчен тактик дуэль булып чыкты. Анда түгеле һәм чыдамлык мөһим, профессиональ эштә дә шулай. Стратегия – это жизнь. Движение и, естественно, такие мероприятия в части медработников, они обязательно должны быть по одной простой причине. Доктор или медсестра или там любой другой медработник должны подавать своим примером, что здоровый образ жизни – это равно минус болезни и плюс радость и удовольствие от полученных игр. Благодаря спорту мы укрепляем наше здоровье, наш иммунитет. Поэтому хочу всем сказать, что нужно заниматься спортом ежедневно, хотя бы через день, хотя бы один раз в неделю. В общем, успевать хотя бы чуть-чуть уделять время спорту. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, турнирның максаты иң яхшы спортчыны ачыклау гына түгел, ә заманча табибның актив тормыш позициясе булган, сәламәтлеге һәм команда рухы өчен вакыт таба белүче кеше икәнен күрсәтү. Спорт – это лучшая инвестиция в себя, физкультура. А во-вторых, медики, которые выходят на площадку играть в бадминтон, которые выходят играть в волейбол, это самый лучший пример здорового образа жизни. Как правило, медработник, к сожалению, часто забывает о себе. И такое мероприятие дает важный посыл, что здоровый медик – это в первую очередь база для здорового пациента. Ярыш йомгаклары буенча ир-атлар арасында беренче урынны 3-нче поликлиникадан Дмитрий Лимонов, хатын-кызлар арасында ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсеннән Зөлфия Исрафилова алды. Җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды, әмма төп бүләк күтәренке рух һәм хезмәттәшләре белән формаль булмаган шартларда аралашу мөмкинлеге булу ди катнашучылар. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.
Дорогие друзья, ждем вас каждую субботу и воскресенье в Театре кукол.